Сәлем кызлар, малалар. Сез әкият тыңларга әзерме? Бүген мин сезгә сер тотмас үрдәк турында әкият сөйләячәкмен. Бурын заманда башы бүрекле, аягы төкле бер үрдәк булган. Сайрый бер нәрсәдә ул бик тә яңа хәбәрләр сөйләргә яраткан. Аның сүзен тыңлый арып бетәләр икән. Бөтенләй тыңламыйча ташлап китәләр. Ишеттеңме әле яңа хәбәр? Сиңа гына сер итеп сөйлим дип башлап китә торган булган ул сүзен. Көннәрдән бер көнне йорт хуҗасы этен ияртеп, балтасын алып үзе белән киткән ди урманга. Һәм өендәге һәрбер кош-кортына әйтеп калдырган: "Өемдә юклыгымны беркемгә белдерәсе булмагыз" дигән. Нишләп белдермәскә кушкан икән дип сер тотмас үрдәк тамам йөдәп беткән. Ләкин ни өчен икәнен һич төшенә алмаган. Хайваннар хуҗасыз бер көн кунганнар, бер ни дә булмаган. Икенче көнне дә кайтмас бу дип, алар хуҗаны чакырып кайтырга берәрсен җибәргә булганнар. Син ышасың да, син йөзәсең дә, син йөгерәсең дә, син бар дигәннәр алар үрдәккә. Ләкин бер үк нишләп йөрүеңне бер кешегә дә белдерәсе булма. Үрдәк күнгән: "Ярар, сезнең хакыгыз өчен генә барсам барырмын инде." Иртән торгач та үрдәк уйлап нитеп тормаган, тамагын туйдырган да юлга чыккан. Бара-бара бер куе урманга барып җиткән. Күбәләкләр куа-куа урман эченә кереп тә киткән. Үрдәк күбәләк куып йөргәндә, аның каршысына керпе дә очраган. "Нишләп йөрисең син монда?" дип сораган ул. Үрдәккә инде шул гына кирәк тә. Ул сүз артыннан сүзне тизергә тотынган. "Бак, хуҗабыз белән этебез урманга киткән иде. Бак, хәзер йорт-җирен саклаучы беркем дә юк. Бак, шуңа күрә дусларым аны эзләргә мине җибәрделәр. Синең өең еракмысың?" дигән керпе. "Анда симез, тычканнар, усал еланнар юкмы? Менә шушы сукмак, бак, туры минем өемә алып бара. Бак, син кара, беркемгә дә сөйләмә. Бак, синең серләреңне белсәм дә, каян килүеңне күрсәм дә, сиңа зарарлык эшләмәм" дигән керпе. "Ләкин син беркемгә дә сиреңне сөйләмә" дигән ул. Үрдәк бу акыллы сүзләргә колак та салмаган. Ул тизрәк урманга кереп киткән. Бара торгач, аның каршысына куян очраган. Көзге төсле матур, кыр төсле зур күл булганда: "Нишләп йөрисең монда?" дип сораган ул. "Бак, хуҗабыз белән этебез, бак, утын кисәргә киткәннәр иде. Бак, хәзер йортны саклаучы берәү дә калмады. Бак." Үрдәк инде керпегә сөйләгән бөтен әйберне аңа да сөйләп биргән. Куян эшеннән генә алай булгач, хуҗаның алмагачларын кимергә барырга бик җайлы вакыт икән. Хуҗаны күргәнем юк дигәндә китеп тә барган. Үрдәк бара-бара бер аланлыкка килеп чыккан. Бүгенгә сау булыгыз.